Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Яңа уку елына кадәр өлгерергә Чаллыда мәгъриф учреждениеләрендә азык-төлек блокларына капиталь ремонт ясала. Уңыш әсерә кеме бәяләр дә түбәнрәк, яшелчәләргә бәяләр киме күзәтелә. Яңа уку елына кадәр өлгерергә Чаллыда мәгъриф учреждениеләрендә азык-төлек блокларына капиталь ремонт ясала. Исемлеккә 4 мәктәп, 1 гимназия һәм 1 лицей-интернат кергән. Төзелеш эшләре җәйге каникул вакытында укучылары ял иткәндә башкарыла. Яңартулар исемлегенә түбәндәгеләр керә: инженерлык челтәрләрен һәм коммуникацияләрне алыштыру, заманча кухня җиһазларын урнаштыру, аш бүлмәләрендә җиһазларны алмаштыру һәм башкалар. Бүген мәктәпләрнең берсендә безнең тикшерү төркеме дә булды. 22 мәктәп 1976 елдан бирле файдаланыла. Бу вакыт эчендә азык-төлек блогында бер тапкырда капиталь ремонт ясалмаган. Бары тик косметик яңарту гына булган, стеналар буялган. Бу юлы төзелеш эшләре зуррак күләмдә, ашхана тамырдан үзгәрәчәк. Бу жылыту радиаторларын, инженерлык челтәрләрен салкын һәм кайнар су белән тәэмин итүне, вентиляция, канализация системаларын һәм башкаларны алыштыру. Безнең мәктәптә ремонт эшләре бара. Бу ремонт эшендә бөтен оборудованиены алмаштыралар. Күбесе оборудованиенең бу мәктәпкә эшләде 50 елдан артык. Бу ремонт өчен зур рәхмәт безнең рәискә һәм шәһәрнең мэрына Наил Гамбарович Магдеевка. Чаллы мәктәпләрендә 6 азык-төлек блогы ремонтланачак. Аларның икесе Үзәк район территориясендә урнашкан. Бу 13 һәм 22 мәгъриф учреждениеләре. Менә без бүген 22 мәктәпкә тикшерү белән килдек. Тикшерү эшләре һәрдаим төстә барыла. 26 майны безнең төзүчеләр шушы объектка кергәннәр иде. 22 мәктәпнең азык-төлек блогында төзелеш эшләре 26 майда башланды. Эшләр нәкъ менә балаларның җәйге каникуллары башланган вакытта старт алды. Объектны август уртасында файдалануга тапшыру планлаштырыла. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. Уңыш азрак һәм бәяләр дә түбәнрәк алмашынучан һава торышы яшелчәләрдә чагылыш тапкан. Көчле яңгырлар, югары дымлылык бәрәңге һәм помидорга аеруча нык тәэсир итте. Фитофтор аларны юк итә башлаган. Яфраклары, сабаклары һәм җимешләре кара төскә керә. Шуңа да карамастан яшелчәләргә бәяләр киме күзәтелә. Барысында тәртип буенча хезмәттәшем сөйләр. Ират базарда яшелчә һәм җиләк җимеш сата. Аның сүзләренчә, берничә көн эчендә помидорга бәяләр төшкән. Элек 1 килограмм томатны 380 сумга сатып алырга мөмкин иде. Хәзер нибары 200 сумга. Кыяр 100 сумга арзанайган, ә бәрәңге 150 сумнан 65 сумга төшкән. Җиләк җимешнең дә бәясе үзгәргән. Нектарины, персики тоже сильно снизились, очень сильно. Было 500, по 500 рублей было. Сейчас уже стоит буквально около 200-250 стоит. Арбуз, да, пока цена стоит, конечно, упала немножко, стало 70, было 100. Дыни было где-то 200, сейчас стало где-то 130. Тоже нормально. Но все цены нормально падают. Татарстан стат мәгълүматларына караганда яшелчә категориясендә кайбер төр яшелчәләргә бәяләр төшкән. Мәсәлән, кыяр 12 сумга, помидор 7 сумга, бәрәңге һәм чөгендер 2 сумга, ә кәбестә 54 тиенгә арзанайган. Чаллының вакытлыча оештырылган базарларында вазгыять июль аенда үзгәрә башлады. Әйтик, июньдә кыярның килограммы 350 сум торган, хәзер 100 сум. 5 литры чиләк бәрәңге 200-300 сумга, 1 стакан борчак 50 сумга төшә. Килограмм 100 рублей. И не одинаково, как было, так и в том году также. Огурцы у нас в теплицах, помидоры в теплицах. То, что и огурцы на улицах есть. На улицах есть. У меня на улице. А помидоры, которые были на улицах, они все погибли. А в теплицах нет. Бакчачылар билгеләп үткәнчә, уңыш куркыныч астында. Фитофтора яшелчә уңышын юкка чыгара башлаган. Җимешләрне ташларга туры килә, алар сату өчен яраксыз. Есть, которые почернели листья. А как удалось? Кто его знает, как удастся еще дальше? Какая погода, такая и урожай будет. Не от нас ведь зависит это все. От погоды зависит. Дай Бог, будет все нормально. Надеемся. Мы люди всегда надеемся. Портит уже, сейчас не знаем, что получится. Ну, картошка копаем хорошо. Очень даже вот увидите сами. Картошка хорошая. Но дальше что будет, еще неизвестно.
Дай бог, чтобы было хорошо. Кибетләрдә бәяләр шулай ук сатып алучылар файдасына үзгәрде. Бәрәңге 47 сумнан 86 сумга кадәр, кыяр 69 сумнан 109 сумга, помидор 129 сумнан 200 сумга кадәр тора. Лилия Гатина, Яна Вадзюфа, Нисик Санов, яңалыклар. Шолы мэры эш визиты белән Новороссийскида булды. Ул хәрбиләрне хәрби диңгез флоты көне белән котлады һәм аларга хезмәтләре өчен рәхмәт белдерде. Моннан тыш Ноэль Мәгдиев аларга шефлык ярдәмен дә тапшырды. Шолы мэры Ноэль Мәгдиев җитәкчелегендәге делегация Федор Ушаков исемендәге гыйбадәтханәдә булды. Аны татарстанлылар кыска вакыт эчендә төзеде. Моннан тыш республикада су суднолары төзегәннәр. В прошлом году Наиль Гамбарович, находясь здесь у нас, понимая, насколько нам было некомфортно находиться вот в этом зале, было жарко, знойно. В этом году приехал не с пустыми руками. Он подарил новороссийской базе 65 вот таких кондиционеров, 4 из которых стоят в этом зале и создают ту комфортную обстановку, в которой мы сейчас с вами находимся. Кондиционерлар штабта, храмда һәм шәхси состав урнашкан урыннарда куелган. Моннан тыш хезмәтне нәтиҗәлерәк башкару өчен җиһазлар тапшырылды. Мэр билгеләп үткәнчә, Ярчалы күп еллар дәвамында берничә хәрби частька шефлык итә. У нашего государства есть два союзника – армия и флот. Есть еще и третий союзник – наш многонациональный народ Российской Федерации, который был во все времена опорой наших вооруженных сил и военно-морского флота. Поэтому я хотел бы, глядя в глаза нашим морякам, сказать, что мы, гражданские власти, весь многонациональный народ нашей страны, нашей республики Татарстан, всегда будем вместе с вами. Ноэль Мәгдиев шулай ук диңгезчеләргә шефлык ярдәмен формалаштыруда ярдәм итү мөмкинлеге тапкан шәһәр халкына рәхмәт белдерде. Здравия желаю, бойцы. С праздником всех. Спасибо. Шәһәр мэры диңгезчеләр белән аралашты. Алар арасында шаулар да бар иде. Я с города Набережные Челны, призвался 2021 года в июле. Закончил школу номер 82 имени Героя Советского Союза Ильдара Мананова. Призвался с военкомата центрального. Благодарность администрации города Набережные Челны, военному комиссариату, который действительно вносит большой вклад в нашу поддержку. Всегда их присутствие ощущаем, гордимся тем, что нас не забывают. Шулай ук Ноэль Мәгдиев алдынгы хәрби хезмәткәрләргә истәлекле бүләкләр тапшырды. Мактаулы хезмәтләре, батырлыклары һәм илнең диңгез чикләрен ышанычлы саклаулары өчен рәхмәт белдерде. Лилия Гатина, Лейсән Габдрашитова, яңалыклар. Таң атканнан алып кояш байыганчыга кадәр Менделеевскида геройлар узышы үтте. Трассаның озынлыгы 12,5 километр тәшкил итте. Әлеге чара Менделеевста 5-нче мәртәбә үткәрелә. Катнашучыларга бу елны нинди биремнәр әзерләгәннәр иде? Бу хакта киләсе минутларда сөйләрбез. Геройлар узышында Россиянең төрле шәһәрләреннән, хәтта чит илләрдән 15 мең кеше катнашты. Командалар ярышларга ныклап әзерләнгән. Кайбер костюмнарны хәтта Менделеевскида хөкем сөргән атмосферага туры килерлек итеп әзерләгәннәр. Мы мексиканки. У нас до этого были длинные красивые юбки, вейлы такие огненные. Сейчас мы подготовились более спортивно для прохождения препятствий. Соревнования у нас на тему Мексики «День смерти», когда мертвые люди приходят к своим родным, чтобы навестить их и узнать, как у них дела. Катлаулы каршылыклардан тыш катнашучыларга һава торышы белән дә көрәшергә кирәк иде. 30 градус исселектә катлаулы сынау булды. Самое тяжелое сегодня было это жара плюс 30, потому что на протяжении всей гонки хотелось пить воду. Но хорошо, что было много препятствий, которые связаны с погружением в воду, и там можно было охладиться. Это новые эмоции вообще непередаваемые. Пока не попробуешь, не поймешь. Я до сегодняшнего дня, я думал, я сильнее. Менделеевста геройлар узышы 5-нче тапкыр узды. Иң экстремаль трасса 12,5 километр тәшкил итә. Катнашучыларны 40-тан артык каршылык көтә. Биеклектән суга сикерү, тауларны буйсындыру һәм башкалар. Бу көч һәм чыдамлыкка чын сынау. У нас есть необычные этапы, как минимум. Необычный этап. В этом году мы добавили такие этапы, как тепловоз, практически с весом 40 тонн, которые разгружали краном 160 тонн. Также пассажирские вагоны, трамвай, дополнительные водные препятствия и многое другое. Катнашучыларның кәефләре барысының да яхшы иде. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар.
Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Поставьте точку в бесконечном поиске мебели для вашего дома. Добро пожаловать в новый современный двухэтажный мебельный центр «Мебель и точка». 3000 квадратных метров мебельного пространства от российских и зарубежных производителей. Наш адрес – Ахметшина, 119А.